Ел башыннан полиция вәкилләре профилактик проектлар буенча 46 җинаять эше ачыкланган иде. Шуларның арасында төп өлеш безнең бу инде хәзер еллыкны әйтеп китәм, унтугызынчы, унтугызы шуның үтерү белән янаган өчен, тугызы җиңел тән җәрәхәтләре өчен һәм сигезе безнең кыйнау очраклары буенча, повторный безнең избиение буенча. Терлек урлаулар булмады 2019 нчы елда, анысы әйбәт. Песиен урлаулар булмады, анысы якын иде. Ялган аракы калды, и аннары балалар арасындагы димик эш, иминлек буенча карыйк. Шуңа күрә менә шуларны егерменче елда син миңа ачып тор. 25 опекун гаиләсендә 36, сигез сыендыручы гаиләдә 29 бала тәрбияләнә. 44 гаиләдә уллыкка һәм кызлыкка алынган 54 бала тәрбияләнә. Гаиләләрдә тәрбияләнүче 65 ятим һәм караучысыз калган бала пособие ала. Караучысыз югалткан 25 балага пенсия түләнә. Алты бала инвалидлык буенча пенсия алалар. Тулы ятим балалар саны 14. Караучысыз калган социаль ятимнәр саны 51. Гомуми сан буенча 2019 ел башында ул 73 бала булган булса, бүгенге көндә 65 бала безнең опека гаиләсендә тәрбияләнә. Җирлектә гомер озынлыгы районныкы белән чагыштырганда, безнең менә узган ел Дөресме соң? данныйлары бар миндә инде. Әйбәт. 84 яшь уртача яшь. Япониянең бездән дә артыграк дип була. Минем өлкән яшьтәге кешеләр үлә инде, Норбый, шул килеп чыгарганнан инде. Аның табигатен Нигә шулай дим, шуңа сиңа күчеп кайтаралар инде, даварга ышаныч. Хатын-кызларның 86, ир-атларның 73. Сәлим районы 80, ә 73, 74 кә якын, аларның 84. Беренче урында Иске Сәфәр җирлеге, икенче урында Усы, өченче Мәсәде, дүртенче Иске Айман. Дүртенче Иске Айман.